Асылап әйткән шәйнесен асау сәләмәт булып, менә калган гомерне матур итеп үткәргән насыйп булсын. Андан соң менә онытмаганнар өчен онытырга кирәкми, онытыла торган түгел инде ул. Чынлап та әле әйтәм бит, менә МВД системасы безнең Балтач эчке эшләр бүлеге горурланырга тиеш. Безнең әле ветераныбыз, әле исән-сау, сугышты бетергәннән соң әле матур итеп активно яшәгәндә. Бәйрәм белән барыгызны саулык, сәламәтлек, иминлек арзулаган. Сұрабай сізге сәлемәтлік, сіз дамыларсыз, тоза сау, қызларыңыз белән, күйеуләрегез белән матур итеп яшәргә, һәм инде шушы үзегез китергән матур тормышның да рәхәтен күрергә сезгә. Бәйрәм белән, Сұрабай һәм барыгызны бәйрәм белән.